Үзәрләп, меңәрләп, гомерне бүлгәләп, телгәләп, әүлия бүген иртәгә җилбәзәк, бер көнлек күбәләк. Мин сөю, мин хәсрәт, мин сәрвәр, мин хәят, мин тере, мин хәләк. Күп миндә ул рольләр, кем яман, кем әйбәт, нәрсә хак, ни гайбәт. Мәңгелек бушауда ишетә ул саңшы, үзеңне ниһаять бу гомер бер уян. Кемгәдер рәхәттә, кемгәдер бик кыен бу гомер бер уян. Кемгәдер яктыда, кемгәдер караңгы, күзләрен томалап, ул һаман барамы юл эзләп, нур эзләп, үз-үзен сагынып. Бу гомер бер уян, киткәнче калдыра. Яшим сәхнәдә, күп миндә күп рольләр. Аларда мин ирек, мин гадәт, өмет, мин ләгънәт. Кешеләр җанында варасат кубарган, тынгысыз мең хәләт. Мин көләм, мин елыйм, әйт ничек котылыйм сагыштан биләгән. Хычаш син юләрлә, бу дөнья үзгәрмәс дияләр. Сәхнәдә бер гади шамакай, яшәгән үлгәндән бу гомер бер уян. Кемгәдер рәхәттә, кемгәдер бик кыен бу гомер бер уян. Кемгәдер яктыда, кемгәдер караңгы, күзләрен томалап, ул һаман барамы юл эзләп, нур эзләп, үз-үзен сагынып. Бу гомер бер уян, киткәнче калдыра. Яшим сәхнәдә, йөзәрләп, меңәрләп. Мин сәрвәр, мин хәят, мин хәләк.
Алсу Файзуллина. Эльмир Низамов, Луиза Янсуар.